15 сентябрьдә актер, драматург, режиссер һәм профессиональ татар театрына нигез салучыларның берсе Кәрим Тинчуринның туган көне. Быел театр сөючеләр аның 134 еллыгын билгеләп үтә. Традиция буенча бу көнне Кәрим Тинчурин исемендәге Халыкара заман милли драматургия театр фестивале ачылачак. Быел ул 10-нчы тапкыр үткәрелә. Татарстан, Башкортстан, Марий Эл һәм Түбән Новгород театрлары коллективлары шәһәребезнең төрле театр мәйданнарында үзләренең спектакльләрен тәкъдим итәчәк. Толырак Эльвира Хөснетдинова сюжетында. Ул уникаль шәхес була. Татар әдәбияты классигы, күренекле артист, режиссер, үз вакытында мөгаллимлек тә итә. Татарның затлы улы, асыл ир егете Кәрим Тинчурин репрессия чоры корбаны. Фаҗигале язмыш, һич гаепсезгә җәзалап, шын мәгънәсендә җәзалап үтерелгән кеше. Аны бик нык төрмә сакчылары бик нык кыйнаган. Һәм Заһида апаны Тинчуринның сөйләвенә караганда, ул үзенең канлы күлмәкләрен жуарга да бирмәгән Заһида апага начар булмасын. Кәрим Тинчуринның каберен узак эзлиләр. Аның исемен йөрткән театр җитәкчелеге федераль куркынычсызлык хезмәтенә дә мөрәҗәгать итә. Архангел зиратындагы туганнар каберендә җирләнгәнен белгәннән бирле 2014 елдан бирегә килеп чәчәкләр кую күркәм традициягә әйләнде. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Кәрим Тинчуринның туган көнендә аның рухына дуга кылдылар. Милләтебез өчен башкарган эшләрен искә алдылар. Профсоюз урамындагы ул яшәгән йортта музей булдырырга кирәклеге турында сүзләр әйтелде. Хатыны Заһида ханым Кәрим Тинчуринның әйберләрен Рабит Батуллага биреп калдыра һәм драматург исемен йөрткән театрга васыять итә. Кәрим Тинчурин исемендәге Халыкара театр фестивале ачылган көнне аның кайбер архив документлары театрга тапшырылды. Кәрим Тинчурин исемендәге Халыкара театр фестивале 1990 елларда ук башланып китә. Бер ара тукталып та тора, ә инде 2012 елдан яңадан торгызыла. Дөньядагы соңгы вазгыять чарага үз тәртипләрен керткән. Узган ел фестиваль үткәрелмәде. Быел Татарстаннан 6 һәм читтән 6 спектакль катнашырга тиеш иде. Тик соңгы көннәргә кадәр үзгәрешләр булып тора. Халык ара дип әйтү чыннан да шулай, чөнки безнең чит дәүләтләрдән дә килделәр. Һәм быел без сөйләшүләр булды. Быелга гына без әз генә чит илләрдән чакырмый тордык. Венгриядән безнең киләчәк бер Сәрдар исемле татар җегете, ул узак кына инде Польшада, Венгриядә, Румыния якларында спектакльләр куеп бик танылган кеше. Һәм менә алар килеп җитәләр иртәгә һәм алар карап ул үзенең спектаклен куячак безнең октябрь аенда. Быел фестивальдә Россия һәм аерым алганда Татарстан театрларына басым ясала. Шкетан исемендәге Марый милли театры 7 телдә уйнаячак. Түбән Новгородтан моноспектакль аерым игътибарга лаек. Татарстан театрлары исә гомумән бу өлкәдә илдә әйдәп баручы санала. Хәзерге заманда, хәзерге көндә безнең милли театр ул үсештә. Һәрбер театрның ниндер кызыклы, үзенчәлекле спектакльләр бар. Алар актив рәвештә фестивальләрдә катнашалар. Үзләре бик күп фестивальләр оештыралар. Буа, Әлмәт, Әтнә, Минзәлә театрлары. Алар хәзер бик зур үсеш алганнар һәм ничек инде аларны чакырмаска фестивальгә. Татарстанның дәүләт театрлары гына түгел, бәйсез театрларда катнаша. Әйтик, 1000 мәйданчыгы чын татар спектаклен тәкъдим итәчәк. Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама татар дәүләт драма театрының 3 ел элек фестивальгә алып килгән спектакле иң яхшы дип табылган иде. Бу юлы Ркаил Зәйдулланың Нәгыймә әсәре буенча куелган спектакль тәкъдим итәләр. Сөңгіз Айтматов бит ул Біләсегіз кесе қырғыз язучысы саналса да, аның әнисе татар, біздің яқлардан. Нәгіме, менә шушы татар қызыннан башлап, біз Сөңгіз Айтматовның аналар язмышына бағышлаған бүтін әсәрләре ішінде қайнап, менә шундый Нәгіме әсәрін барлыққа кетірдік, һәм менә фестивальға алып келдік. Бұл спектакль әлі дәрісіңін әйткен вақытта яңа туған бала көбік тұра, ол А сөзінде әйтмәді, Б сөзінде әйтмәді, өзінің бірінші сөзін 18 күні әйтіп жіберір дейбіз. Кәрим Тинчурин исемендәге бу фестивальгә безнең Өчаллы театры 17 сентябрь көнне алып килгән Шәһәр нокта Брежнев әсәрен күрсәтәчәк. Ул билгеле булганча Шамил Идиятуллинның Город Брежнев дигән романына нигезләнеп эшләнгән.
4 сәгатьлек спектакль. Шоу тамашачысы менә театр сәхнәсендә, шоулы театр сәхнәсендә беренче тапкыр менә шушындый зур вакытны алган спектакль белән танышты. Һәм рәхәтләнеп әйтә алам, бик җылы кабул итте. Шуңа күрә өметләнәбез, Казан тамашачысы да спектакльне яңалыгы белән, яшьлеге белән, матурлыгы белән җылы кабул итәр дип. Быелгы фестивальнең үзенчәлеге программага нәкъ менә бүген яшәп иҗат итүче авторларның әсәрләре кертелгән. Алар үзләре дә төрле чараларда катнашачак. Кәрим Тинчурин исемендәге 10-нчы Халыкара Заман милли драматургия театр фестиваленең тагын бер үзенчәлеге. Чара кысаларында хәзер яшәп иҗат итүче драматурглар һәм театр тәнкыйтьчеләре белән тематик очрашулар булачак. Алар арасында Ркаил Зайдулла, Алжас Жанайдаров, Мансур Гыйләҗев һәм башкалар. Әлеге очрашуларда театраль белем алучы студентлар да, тамашачылар да катнаша ала. Һәр спектакльдән соң фикер алышулар каралган. Ә фестивальнең соңгы көнендә түгәрәк өстәл уздырылачак. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.